Тапшыруның чираттагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Байбекова Нәҗия Мунир кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фәрит Адельшевич, Самарадан улы Илдар, килене Эльмира, оныклары Алия һәм Юлия, Сызрын шәһәреннән кызы Римма, Самарадан кодагысы Фәрхия Абдулкадировна, Яршаллыдан апасы Мөнирә Мунировна, Ишеевкадан сеңлесе Рабия Мунировна гаиләләре белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Якыным минем, барысы өчен гафу үтенеп, рәхмәт укыйм, дип башлаган бу хатны Фәрит абый. Хәзер инде без олы яшьләрдә, ләкин мин синең күзләреңнән һаман якынлык, җылылык укыйм. Бел, матур сүзләр әйтә алмасам да, мин сине үземчә бик каты яратам. Ике кадерле балаларым өчен дә зур рәхмәт укыйм. Бер сүз белән әйткәндә, син минем янәшәмдә соңгы сулышыма кадәр булуыңны үтенәм. Юбилеең белән котлап, бары саулык телим. Үзе килгән бәхет бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган, бүгенге без бигрәк кадерле. Сөеклем белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсә идек гомерне. Олы йөрәкле син, синең белән кавыштырды безне язмышлар. Тар сукмактан читкә тайпылмыйча җитәкләшеп барсын тормышлар. Юбилеең синең котлы булсын. Телим сиңа изге теләкләр. Шатлыкта да, борчу килгәндә дә бергә типсен йөрәкләр. Яраткан әникәебез. Сизәсеңме, күпме гомереңнең еллары узган. Хәтерлисеңдер безнең яңа туган мизгелләрне. Беренче адымнар ясап, беренче сүзләр җыештырганны. Барысын да син хәтерлисең. Без үзебез дә алыгайдык инде хәзер. Хәтта гаиләләр корып та өлгердек. Тик синең өчен вакыт һаман туктаган сыман. Син әйтерсең һаман нидер көтәсең. Пар канатыңа тугрылыклы булып, бар гомереңне безгә багышлыйсың. Рәхмәт җанатаебыз барысы өчен. Сүзләребез дә эзләп табырга бик авыр. Рөхсәт ит сине котларга туган көнең белән. Яшә әле сөеклебез, син исән булсаң без мәңге бәхетле булырбыз. Әникәем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса, синең өчен җаныбызны бирербез. Синдәй әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын, безнең белән гел бергә яшиек бәрәкәттә терәк булып гомергә. Бүген безнең яраткан сеңлебез, апабыз, якын туганыбыз үзенең юбилеен билгеләп үтә. Безнең кадерлебез шикелле туганнар бик сирәктер. Ул кеше хәтере саклаучы, барышын уйлап кына, сүзен үлчәп кенә сөйләүче. Аңа нинди вакытта гына мөрәҗәгать итсәк тә ул дөрес, төпле киңәшен таба. Кайсы вакытта гына булса да төнме, көнме кирәк булса ярдәмгә чаба. Заманадан калышмыйча, аның белән бергә атлап, яшьләр белән дә, үз тиңдәшләре белән дә уртак тел таба ала. Ул бу тормышта бик матур ана да булды, сөекле әбекәй дә, хөрмәт ителгән тормыш иптәше дә өстәвенә. Карагыз әле нинди матур балалар тәрбияләде ул. Ике баласы да аны хөрмәтләп, яратып, сүзеннән чыкмыйча яшиләр. Кадерлебез, сиңа чын күңелдән балалар бәхете генә түгел, онукчалар бәхете татырга да телибез. Бу тормыштан мәгънә, ям һәм тәм табып яшә әле. Шөкер Алла, без үскәндә дә гел бергә булдык. Хәзер дә бер тамырдан торган олы агачтай бердән яшибез. Я Рабб, ошбу кардәшлек җепләрен үзмә. Бер көнлек дөньяда бер-беребезгә олы терәк һәм ышаныч булырга насыйплар кыл. Якыныбызга юбилейга без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кеше бу бит яшь диярләр. 60 яшькә ошамаган, 18дән олырак, 2 тапкыр 30 яше дисәк булыр тулырак. Йөзең чибәр, холкың күркәм, барысы да соклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бара яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат һәммәсен сокландырып. Хөрмәтле Нәҗия Мунировна, гаиләгез юллаган бар теләкләрдә чынга ашсын.
алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юбилейim менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә. Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Na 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 na